Жырларда жырланганча қора алтынлы, алтын икмәкле яктан без, азнакайдан без дибез горурланып. Шуннан да тырыш халкы белән дан тоткан районыбызның йөзен гади хезмәт кешесе бизи. Һәр төрле өлкәдә намуслы хезмәт куючылар яши бездә дисәләр дә, өстәлләребезне сый-нигъмәтле һәм күпереп пешкән икмәкле итүче авыл хезмәтчәннәре. Ел дәвамында, дөресрәге, елның 365 көнендә эштә, авыл хуҗалыгында эшләүчеләрнең хезмәтләренең авырлыгын күпләр үз җилкәсендә татып та караганы бардыр. Ә бит бу өлкәдә эшләүчеләр чын мәгънәсендә җир кешеләре, үз эшләрен яратып башкаручылар. Бүгенге көндә район авыл хуҗалыгы буенча республика күләмендә алдынгылар сафында. Кичә эшлекле визит белән килгән Татарстан Республикасы премьер-министр урынбасары, авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җапаров та урында аграрийларның эше белән танышты. Иң элек Марат Җапаров Актүбә бистәсендәге ат спорт комплексы белән танышты. Әлеге комплекс 1996 елдан бирле эшли. 100гә якын бала шөгыльләнә биредә. Конкур, выездка кебек олимпия төрләренә өйрәтүдә, ипотерапия, авыру балаларны атлар ярдәмендә дәвалауда оештырылган. 2018 елда Татнефть җәмгыяте ярдәме белән заманча таләпләргә туры китерелеп, ябык манежда төзелде. Бу үз чиратында балаларны төрле дәрәҗәдәге ярышларга әзерләү генә түгел, ярышларны биредә уздыру мөмкинлеге дә тудырды. Эшлекле визит Союз агро җәмгыятенең Актүбә терлекчелек комплексында дәвам итте. Ул районның иң эре җәмгыяте булып тора. 2015 елда сафка баскан комплекста бүгенге көндә 6848 баш мөгезле эретерлек бар. Шуларның 3122се савым сыер. Бүгенге көндә биредә тәүлеккә 70 тонна сөт савалар. Бер сыерга уртача 22 килограмм туры килә. 1000 баш терлек симертүдә. Ел башыннан 2467 центнер ит җитештерелгән. Комплекста пиролизны тиз әзерләү мини-заводы да эшли. Модульле завод кислородсыз бик югары температурада терлекчелек калдыкларын таркатып, биналарны җылыту өчен ягулык алу мөмкинлеге бирә. Электр энергиясенә, җылылыкка экономия дигән сүз бу. Министрга шулай ук биочар һәм биоойл җитештерүне дә тәкъдим иттеләр. Биочар авыл хуҗалыгында кирәкле ашлама җитештерү өчен кирәк булса, биоойл икенчел эшкәртү нәтиҗәсендә мотор ягулыгы алу мөмкинлеге бирә. Перерабатывается здесь в основном древесная биомасса по загрузке где-то 2 тонны в час, у нее проектная мощность. То есть она такого непрерывного действия в дальнейшем планируется, то есть непрерывного этого производства. Но для получения биочара он будет в сельском хозяйстве использоваться как удобрение, и биоил, вот что сзади есть, он уже для дальнейшей переработки в тоннека будет использоваться. Актүбәдәге элеваторның эшчәнлегендә карады Марат Җапаров. Монда 3 бөртеклеләрне киптерү урыны да бар, җилләтү һәм агулау складлары да каралган. Эшчәнлек белән танышканнан соң бөртеклеләрне экспортка чыгару хакында да сорашты министр. Аннан соң Марат Җапаров Азнакай агрофирмасы басуында авыл хуҗалыклары җитәкчеләре һәм район активы белән очрашты. Районда язгы кыр эшләренең барышы белән танышты. Агымдагы елда районның 100 000 гектар җирендә язгы кыр эшләре башкарылачак. Аның 58 000 гектарга якынын бөртекле культуралар, шуның 35 000 гектарын язгы бөртекле культуралар алып торачак. 17 000 гектардан артык мәйданда күп еллык үләннәр, 22 000 гектардан артык мәйданда көзге культуралар тырмалана һәм тукландырыла. Күп еллык үләннәрне тырмалау, дым каплату эшләре дә тулы куәтенә бара. Язгы кыр эшләренә 400 берәмлек техника, 30 чәчү комплексы, 170 чәчкеч, туман тибындагы 20гә якын ашлама кертү һәм башка мөһим агрегатлар җәлеп ителде. Үткән атнада Азнакай агрофирмасы һәм Таллы бүләк хуҗалыгы арпа чәчәдә башлады. Шунысын да әйтеп үтәргә кирәк. Азнакай кырларында быел язын 14 000 гектарга якын будай, 18 000 гектарга якын арпа, 932 гектар солы, 1017 гектар борчак, 573 гектар карабыдай, 551 гектар ырлыкка кукуруз, 12175 гектарда техник, 28457 гектарда терлек азыгы культуралары чәчү күз уңында тотыла. Шушында ук Марат Җапаровка Бәрәкәт җәмгыяте җитештергән сөт продукциясе дә тәкъдим ителде. Әлеге җәмгыять авыллардагы шәхси хуҗалыклардан сөт җыю белән шөгыльләнә иде. Күптән түгел үзләре җитештереп, табигый экологик чиста сөт ризыкларын шәһәр кибетләренә сатуга да куя башлаганнар. Алга таба җитештерелгән продукцияне читкә чыгару юлларын өйрәнергә кирәклеген дә ассызыклады министр.
Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры Марат Җапаров шулай ук Азнакай агрофирмасының Сукаеш янында төзелеп килүче терлекчелек комплексында да булды. 2018 елда төзелә башлаган әлеге мегаферма быел көзен сафка басарга тиеш. Ул 2000 башка исәпләнгән. Биредә меңәр башлык 2 сыер торагы, 70 урынлык савым залы, бузаулату бүлеге, катнаш азык һәм минераль компонентлар склады һәм башка мөһим корылмалар булачак. 80 кеше эш урыны белән тәэмин ителәчәк. Комплекс тәүлеккә 50 тонна сөт җитештерүгә исәпләнгән. Авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры район җирлеге авыл хуҗалыгы белән танышканнан соң, азнакайлылар бер гаилә булып яшиләр, бер команда булып эшлиләр дигән уңай фикерендә җиткерде. Район бик актив кіріп кетті язгыга кірішләренә, подкормка эшләре бик күп эшләгән, тырма эшләре бара, чәчүләр уже кругом кіріп кеттеләр, бик актив бара, һава тырышлары да бик матур килеп бара, эш бөтен җирдә куелган, удобрение кертү буенча эшләре буенча да бөтен җирдә эш теге системага салынып эш бүген бара. Союз Агро предприятиесендә бүген карап чыктык, зур комплекс бара, сөтчелек комплекс бара да, анда да булай бик көчле комплекс. Бүген поголовьены яңарту буенча да, сыер башын яңарту буенча да эш бара бар, бөтен технология буенча да эш бара, планнары да үзләренең зурдан, элеватор хозяйстволары да бүген семена әзерләү буенча да эш бара, бөтен җирдә эш кайный. Булай теге бик матур, бик теге күтәренке кайф белән сезнең районда, Азнакай районында йөрибез. Бүген хуҗалык җитәкчеләре белән дә, сельсовет председательләре белән эшләндек. Монда актив ветераннар, народный контроль дип йөртәләр аларны Азнакай районында. Барсы белән дә нәһәр үзебезнең эшләр буенча сөйләп, программалар буенча информация биреп, сораулар да бирделәр үзебезгә. Булай район бик шундый бер зур гаилә кебек бөтен команда белән эшлиләр. Менә Марсель Фарчасында бөтен коллегалары бер-берсе белән аңлашып, поддержать итеп, шулай берләшеп эш бик матур бара. Менә республика күләмендә үрнәк итеп алыр өлкәләр бармы менә Азнакай районында? Һәм инде кайсы эшләргә игътибар юнәлтергә кирәк? Һәр районның аның үзенчәлеге бар, территориаль буенча да үзенчәлеге бар. Кешеләр буенча да үзенчәлеге бар, руководительләр дә һәрберсе үзенчәлеге, менә ветераннар турында мин әйтеп киттем. Ветераннар, бүген монда ветераннар исеме белән генә йөрмиләр. Бүген монда ветераннар буышчы форматында, советчы форматында йөриләр. Аларның бүген иртәдән эшләре башлана, кичкә хәтле Кыяш баяган чыгатты эшләре бара, машиналары да бүген районнан бирелгән, бензиннары да бирелгән. Миңа үзем өчен бик приятно булды шундай берне күрү, мондай бер ул минемчә һәр районда булырга тиеш. Ул кешеләрдәге информация, ул кешеләрдәге белем, ул бүген бик зур әйбер. Шуннан да елның 365 көнендә эштә авыл хуҗалыгында эшләүчеләрнең хезмәтләре бәяләп бетергесез. Вазгыять тормыш үзгәрсә дә авыл хезмәте элеккечә һәркемгә кирәкле булып кала бирә. Быел да яңгырлар вакытында явып, туган җиребездә чәчкән икмәкләребезнең уңышларын да исән-имин җыеп алырга, терлекчелек тармагында да зуррак уңышларга ирешеп, бәрәкәтен күрүләр насыйп булсын. Шатлык сөенечләр килеп торсын, кайгы хәсрәт ишек какмасын. Ходай сезне якыннарыгыз өчен күз карасы кебек сакласын. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз, эфирда бәйрәмегез котлы булсын тапшыруы. Иң матур теләкләрне бүген дә үзләренең күркәм бәйрәмнәрен билгеләп үтүчеләр хөрмәтенә юлларбыз. Инде иң беренче тәбрикләү хаты үзенең матур бәйрәмен билгеләп үтүче Илмира апа Хәбибуллинга юлланыр. Туган көнең котлы булсын, шатлан, куан, елмай көл, килсен сиңа бәхет кенә, кайгы хәсрәт килмәсен.
1956 елның 20 апрелендә югары стәрле авылында безнең өчен бик тә кадерле булган Хәбибуллина Илмира Захидулла кызының гомер бәйрәме 65 яшьлек юбилейы. Илмира апа 1963 елда мәктәп бусагасына тәүге тапкыр атлап кереп, тырышып укый башлый. 1973 елда мәктәпне уңышлы билгеләргә генә тәмамлап, Казан шәһәренә авыл хуҗалыгы институтына укырга керә һәм бухгалтер һөнәрен үзләштереп, 1978 елда туган ягы Азнакай районы Уразай авылына эшкә кайта. Уразай авылында эшләгән вакытта үзе кебек тырыш, акыллы гомер юлдашы яңа тымытык егете Шәйхнурны очрата. 1979 елның сентябрь айында гөрләтеп туйлар уздырып, матур итеп, дөнья кырып яши башлыйлар. Күпмедер еллар эшләп тәҗрибә туплагач, Илмира апабызны баш бухгалтер итеп, Әсәй совхозына эшкә җибәрәләр. Тормыш әнә шулай үз агымына ага да ага икән. Бер-бер артлы тупырдап торган малайлары Илнур белән Илдар дөньяга аваз салалар. Шәйхнур Жизней белән Илмира апа балаларын үстереп, укытып, аларны олы тормыш юлына бастыралар. Шәйхнур Жизней Илмира апаның исемнәре җисемнәренә бик тә туры килеп тора. Алар олы жанлы, тырыш, гадел, туган жанлыклы, олыны олы, кешене кеше итә белә торган булдылар. Һәр вакытта балаларым, туганнарым дип üzülеп торалар. Аларның изгелекләре санап бетергесез. Шуңа күрә дә табыннары һәр вакытта мул сыйлы, йортлары үзләре кебек нур чәчеп тора. Кадерле Шәйхнур Жизней, Илмира апа, сезне ихлас күңелдән 65 яшьлек юбилейгыз белән кайнар котлыйбыз. Сезгә аяз күк йөзе, кырыштай нык сәламәтлек, кояштай озын гомер, имәндәй тазалык, шиксез шатлыклар телибез. Киләчәктә дә киң күңелле, ачык йөзле, олы йөрәкле булып калагыз. Алдағы Тәгалә, алдагы көннәрегездә дә кайгы хәсрәт күрмичә, сәламәтлектән аермыйча, үстергән балаларыгызның игелек шәфкатьләрен генә күреп, якыннар белән аралашып, бәрәкәтле, мол, матур тормышта яшәргә насип итсә иде дигән теләктә калабыз. Язлар гына бүләк итәдер ул бу дөньяга синдәй затларны. Тәбрикләүләргә кушып кабул итче күңелдәге барлык назларны. Бакчаларда кошлар сайрап туймый сине котлап туган көнеңдә. Изгелекләр генә терки булыр фәрештәләр синең иңеңдә. Чын йөрәктән котлаубыз җыр булып сезгә барсын. 65 яшьлек юбилейгыз гомергә истә калсын. Иң изге теләкләр белән барлык туганнар исеменнән Азат Тәгъзимә, Альберт, Илмира, Алгиз, Язилә, Альбина, Алсу диелде тәбрикләү хатында. Хөрмәтле Шәйхнур абый, Илмира апа, матур бәйрәмнәрегез котлы булсын. Бер-берегезнең җылы иңен тоеп бар канатта әле алга табада якыннарны сөендереп, үзегездә тормышка куанып, бәрәкәтле мул тормышта сәламәтлек белән гомер кичерегез. Гомерләрне бирә Ходай сынар өчен, кайгыларны бирәдер ул чыдар өчен. Татысыннар диеп бердәмлекнең көчен, туганнарны биргәндер ул шуның өчен. Туганлыкның хисләренә тапып төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп ишемәсен. Кара мәче араларны кичи кисемәсен, күңел суытырлык ачы җилләре исемәсен. Синең белән без икебез бер туганнар, бер атаның, бер ананың балалары. Бердән булып татулыкта бергә яшик, суынмасын туганлыкның аралары. Туганлыкның хисләренә тапып төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп ишемәсен. Кара мәче араларны кичи кисемәсен, күңел суытырлык ачы җилләре исемәсен.
Өз жеңіл бірге қойғыларыны, шатлықны да тек бөлішке шул бек татлы. Алыштыра алмай яқты бұл дүнияда, бір кімде ол туған деген бейік затыны. Туғанлықның хислеріне топы түшімәсін, Йөрәк ауыр сүзләр ишетеп өшемәсен, Кара мәче араларны кичи кисемәсен, Күңел сылытырлык ачы җилләре исемәсен. Туганлыкның хисләренә тапы төшемәсен, Йөрәк авыр сүзләр ишетеп өшемәсен, Кара мәче араларны кичи кисемәсен, Күңел сылытырлык ачы җилләре исемәсен. Алдағы тәбрикләү хаты Мөзәйянә апа Усманованы котлап яңгырар. Біз, туганнар, безне җаннар түгел, каннар тартып бәйли үзенә. Туганлыкны саклап, хакын хаклап, атлыйк бергә тормыш үренә. Кадерле туганыбыз, әниебез, әбиебез, Усманова Мөзәйянә Салих кызының 19 апрельдә гомер бәйрәме туган көне. Кадерле без, сине 65 яшь тулган көнең юбилейың белән чын күңелдән котлап, иң матур, иң изге теләкләребезне юллыйбыз. Табигать сиңа хатын кызда була торган барлык күркәм сыйфатларны иеп биргән. Оста хуҗабикә дә, кайгыртучан әни дә, кадерле әби дә, таянычлы апа да син. Якыннарыңның һәрберсенә күңел назыңны өләшеп, бу тормышны ямьләп яшисең. Алга табада бәхет шатлыкларга уралып, ныклы сәламәтлек белән балаларыңның, аныкларыңның, туганнарыңның, дусларыңның якты карашын, ихтирамын тыеп яшәргә дә яшәргә язсын үзеңә. Тормышың тоташ, кояшлы көннәрдән генә торсын дигән иң изге теләкләрне дә сиңа юллыйбыз бүген. Иртән сызылып аткан алсу таңнар шиксез сөенеч алып килсеннәр. Барыр юлларыгыз тик бәхеттә, бер кайгысыз матур үтсеннәр. Сине яратып туганнарың һәм балаларың диелде әлеге матур котлау хатында. Хөрмәтле Мөзәйянә апа, әлбәттә без дә кушылып сезне чын күңелебездән тәбрик итәбез. Якын кешеләрегезнең назын, яратуын тыеп, алга табада бәхет шатлыкта гомер кичерегез. Күзләрегездән бер вакытта да бәхетле шат ялмаю сүнмәсен иде. Берәүләр яралый, берәүләр давалый, кемнәре юк якты дөньяның. Җаннарыма дава, белеп тоеп яшәү, туган якта апам син барын. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың. Сулга түгел уңга, салып жайлы юлга, туганлыкны аклый, саклыйсың. Түккән кешләремне, күреп эшләремне, канатларымны үстерәсең. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың.
Туган нигеземнең яклап сайрар кошы, китмәс кошы минем күңелемнең. Абыйлардан артык җизнәм тигезендә, бирсен Алла гомерләреңне. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада бер-берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың. Апам, апам, әнкәй кебек апам, арада бер-берәү булгансың. Туган яктан җылы җилләр исә, шул җилләрне тоям кайта китә. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың. Син бар апам анда, син барсың, син бар апам минем, син барсың. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, шушының белән безнең бүгенге эфирыбыз ахырына да якынлашты. Туган көннәрегез котлы, бәйрәмнәрегез күңелле булсын дигән теләктә калып саулашабыз. Исән-имин булыгыз. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня. Открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера Диалог Авто в городе Азнакаево. Шейхутдинова, 12Б, телефон 99 006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 392 67. Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания «Колор». От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаево, Ленина, 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаево. Отправление из Азнакаева в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДКНРЧ, драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 70.